Туган якның кара туфрагында күкрәп үскән көчле имәндәй, туып үстем җырлап, тамыр җәйдем, яшенләдем якты яшендәй. Артта калган яшьлек елларымны балык буаларын сагынам. Ялан тәпи йөргән сукмакларым яшел үлән белән сарылган. Сайрар кошлар миңа моңын биргән, салкын чишмә биргән көйләрен, җырлап яшим әле, һаман да мин шигырь булып ага сүзләрем. Ыңгырашып ауган кайын сыман, әгәр сынсам көчле җилләрдә, җырым кала, шигырьләрем кала, язмышымны минем сөйләргә. Жылый-жылый бу дөньяга килдек. Ана назы белән үстек бит. Күкрәк сөтен имеп әнкәйләрнең изгелеген генә күрдек бит. Туганда да ана назы кирәк. Ана назы кирәк үскәч тә. Ана назы кирәк буйга үсеп гомер уртасына җиткәч тә. Ана назы кирәк ятимнәргә, сабыйларның җаны уянсын. Собыйның йомшак учын тоеп, жылы хисләр гөрләп кабынсын. Барчабызга ана назы кирәк, беребез дә назсыз килмибез. Әнкәйләрнең исән чакларында кадерләрен генә белмибез. Төшләремдә бүген әтиемнең гармонында уйнап саташтым. Төймәләрдән төймәләргә басып, көйләр чыгарырга маташтым. Искиткеч моң бар авылга чәчә, әтиемнең тальян гармоны. Җәйге кичтә каенлыкка чыгып, сихри моңга күмә авылны. Каеннар да йылый-йылый тыңлый, моңлы көйләр әти издерсә, барча көчен йөрәгенә җыеп, рамайны җырлап җибәрсә. Уйна әти, тальян гармоныңны, эрет әле күңел вызларын, бию көйен уйнап, биетеп ал авылымның шаян кызларын. Уйнап җибәр әти гармоныңны, без җырларбыз сиңа кушылып. Чалгы тавышларын тыңлый-тыңлый, таңнар аткан чакта сызылып. Ойрылса да тормыш юлларыбыз, айрым атсалар да таңнарым. Җырларымда, кайнар моңларымда сезнең белән калам, дусларым. Елгаларны кире боралмадык, яшьлектә дә калып булмады. Дөньялыкта якты эзләр калды, безнең гомер зая узмады. Тау белән тау очраша алмый, очраша безнең язмышлар. Бер-беребез өчен җан бирәбез, юкка чыга кайгы сагышлар. Мин һәр вакыт сезнең белән яшим, сезнең белән йоклыйм, уянам, төшләремдә дуслар сезне күреп, мин бәхетле диеп юанам. Сезнең белән хыялларда йөзәм, сезнең белән ташый моңнарым, үзем читкә китсәм, моңлы җаным, сезнең белән кала дусларым. Язлар җиткән саен сиңа кайтам. Сабан туйлар узган вакытта, кыяларың тарих белән тулы, һич югалмас казып чыгып та. Чишмә суларыннан сихәт алам, исеме дә аның шифалы, көмеш акча салып суын эчсәм, җаннарыма була файдалы. Биек тау башларын ярып төшә, шомыр чикләвекле кургыдан, горур имәннәр дә башын чайкай, исергәннәр сихри тыгыдан. Сагынам мин шушы болыннарда шаулап узган сабан туйларын, илһамланып яңа көчләр алам, эчсәм аның салкын суларын.
Иске алам синдә ушак ягып, озаттык без мәктәп елларын. Уйнап көлеп, таңны каршыладык, җырлап халкыбызның җырларын. Ялгыз кайын аклан уртасында, улкалары җилдә тибрәлә. Сагыш кайын сөйли микән әллә, шаярышып искән җилләргә. Кайынкайым, ялгыз кайым минем, саргайыплар кемне көтәсең? Синең сыман мин дә ялгыз жан бит, белмим, алда ниләр көтәсең. Таң атканда сандугачлар сайрый, кунып синең зифа иннәргә. Мин дә шулай кунып сайрар идем, тик үземә булган тиңнәргә. Яшел шәлләреңне көз җиткәндә алыштырма сары төсләргә. Сагышлардан сарыландык инде, ялгызларга хәзер нишләргә. Килер бер көн, бәхет ташып чыгар, онытылыр сагыш кайгылар. Салкын чишмә булып ташып чыгар, кайнар хисләр, кайнар тойгылар. Безнең янга алихалар төшер, хөкем итәр җирдә тынычлык, мәче белән этләр дуслашырлар, юкка чыгар хурлык, кансызлык. Килер бер көн, ерак йолдызлардан җиребезгә ләйсән сибелер. Бар да бер хукуклы, гүзәл булып, гөлләр белән тормыш күмелер. Барчабызга именлек бир Раббым, онытылсын сагыш кайгылар, дус булсыннар көндәш дошманнар да, туктасыннар талаш сугышлар. Сырхауларга, гарипләргә саулык, бәхетеңне һич тә кызганма, гомерле ит изге кешеләрне, язмыш кулларына калдырма. Көліп туып тұрсын нарасыйлар, әткәй-әнкәй канат астында, бүрік ятим итмә сагбыйларны, кыдрәтеңне бирче барсына. Күпме халык сиңа карап тора, мин ышанам сиңа, Аллама. Барчабызга иман, акыл тарат, ярдәмеңнән һич тә ташлама. Көнләшмәгез минем бәхетемнән, язмышымнан минем көлмәгез. Бирелгән сөю гөлләремә буздай салкын сулар сипмәгез. Рәнҗетмәгез моңлы күңелемне, сагыш катыш кайнар яшь тама. Моң дарьясын кичкән чагым әле, илһам нурын чәчәм дөньяма. Кайчагында йолдызларга ашам, таң кошлары белән серләшәм, чәчәкләрнең чыклы тажын үбәм, бал кортлары сыман гөрләшәм. Кайчагында моңсу күңелемдә пыскып кына сагыш тамчылый, хыялымны авызлыклап алып, йөрәгемне инде камчылый. Бирешмибез әле сагышларга, көч бирмибез язмыш иленә. Савап булсын кылган гамәлләрем, сайрап яшим туган җиремдә. Сандугачлар сыман канат кагып, җырлар язам айлы төннәрдә. Моңнар кирәк илгә һәм халкыма, мәңгелеккә калсын сөйләргә. Көтеп ала халкым моңнарымны, очып кайта туган ягына. Димәк, әле минем кирәк чагым, мин кирәкмен әле халкыма.